Мына қарағыз, шушы қалда инде. Кеше башланган іш. Нурулла Закиров кыртларын кеше иртән үлә башладылар ди. Ул чыкканда оя каршында алар күч булып иелгән. Көн дәвамында ул тагында зурая. Югыйсә кышны 32 оямда исән чыкты ди хуҗа. Әле яңа туган кыртлары көч ярга да өлгерми кала. Зыян сәбәбен үзенчә аңлата. Агуда инде. Узган ел тикшертеп карадык. Шуны чыга алмадык. Быел да комиссия чакыртып карадык. Нәрсә булып бетәр? Нурулла Закиров узган елда бал кыртлары нәкъ менә шушы вакытта агуланды ди. Ул вакытта барлык эшче кыртларда үлеп беткән. Инде быел да балсыз калырмын дип борчыла. Умартачы ревматизмнан интегә, балның файдасын күрә. Шуңа 19 ел буе шөгыльләнә. Ел уңай килгәндә 1 тоннага кадәр бал айырткан. Инде ничә ел рәттән уңыш булмаган. 18, 19, 20 елны кыртларны шикәр белән ашатып, шуайтып асырадык. Ялган түгел ул. Бал сезоны җиткәнче менә бу вакытта алышларына булмады, 3 ел рәттән. Менә узган ел шул расходны каплардык, файда була дип көткән идек. Булмады. Авылның тирәсендә 65 гектар мәйданга рап чәчелгән. Дөрестән дә Северный хуҗалыгында 18нче июньдә басуда кырткышларга һәм чүп үләненә каршы эшкәртү уздырылды ди агроном. Кырларны агуларга җыенулары турында район газетасына һәм интернетта үз төркемнәрендә язганнар. 18 июнь көнне без бу басуда шүпкә каршы, бижеккә каршы обработка ясадык. Кичке сәгать 7-дән иртәбәнге 5-кә хәтле. Они препаратлары рапсан, андисусифисозик клопиролит, пиклорам и альфа-циприметрин. Бу бижеккә каршы инемесе. Әмма кыртларны бикләп тотып булмый ди умартачы. Кырт сәгать 2-дә 3-тә эшә башлый. Тагын 6-да көтү түгел явып куеп булмый. 6-да туктамыйлар. Сәгать 10-га хәтле чалар. Шулай булгач, аның аларның белдерүләреннән аны иш тиенлектә файда юк. Алар балны бүтән җирдән эзлиләр. Әз генә кырда мәсәлән яшеллек чыга башлауга, алар шул якка очалар, бал эзләп, чәчәк эзләп оча башлыйлар да. Һәм инде шул агулаган вакытка эләгәләр икән инде. Шунда өстеннән агу сибе булсалар, кыртлар агулы рәвештә инде минуты секундында үлмичә кайтып инде уялары янында менә хәзерге күренеш шикелле үлә башлыйлар инде. Райондагы махсус комиссия бүген Закировларга килеп бал кыртларын тикшерүгә алды. В основном рапсны эшкәрттеләр. Ну, теге ни гаҗәп, рапс бүгенге көндә чәчәктә түгел, ул чәчәктә булмашына анда умарталар барырга тиеш түгел. Менә умарталар үлү очрагы теркәлү инде монысы теге пока әле хәл ителмәгән мәсьәлә дип әйтергә кирәк. Ни өчен шулай барлыкка килгәне ансы пока аңлашылмый. Комиссия әгъзалары басудан үсенте һәм туфрак үрнәкләрендә анализга алды. Рапса сонда улаганда дырмай инде менә ачыклап билгеле түгел. Анализлар, пробалар алырга комиссия белән җыелып килдек. Зыян күргән умартачы бу үрнәкләрне Мәскәүгә лабораториягә җибәргә җыена. Нәтиҗәсе билгеле булгач, әгәр агулану очрагы раслана калса, судка мөрәҗәгать итәргә җыена. Тик авыл хуҗалыгы министрлыгында матди ярдәмне кыртлар үзләре авыру булмаган очракта гына алырга мөмкин диләр. Федераль закон нигезендә моны раслау өчен ветеринария паспорты кирәк. Чөнки анда бал кыртларының гаилә исәбе, аларның торышы күрсәтелә. Зыян күргән умартачының андый паспорты юк. Орча районыннан Чулпан Касыймов, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы.